Чираттагы кытлау сәләмебез зур Чирклей авылына аша. Әле кичә генә үзенең матур 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рафикова Фәния Җәфәр кызы каршылаган. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәсуд, кызы Хава, кияве Радик, улы Җәмил һәм оныклары кытлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле, үз гомеремдә сине очратып, гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Шуңададыр инде үзең бар гомереңне балаларга тәрбия бирүгә, аларны укытуга багышладың. Эшеңдә син хөрмәт ителгән белгеч идең. Балалар, әти-әниләр яраткан укытучы исемен йөреттең. Шөкер, бүгенге көндә лаеклы ялда булып тигез, матур картлык кичерәбез. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, яссын, игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә, бергә парлап, тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Матур күңелле әниебез, әбекәем. Кояштай һәм айдай балкып, безгә нур сибешебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әтиебез белән бергә тигезлектә, татулыкта, озын-озын гомер кичерергә язсын. Әниебез безнең чын хатын-кыз. Ул бар якка да уңган. Аш-су дисеңме? Өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме? Барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан тик үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып матур яшәп килә. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен 2 дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим сине, әнкәй. Шундый җылы синең кочагың. Яшәгезсез әтием белән икәү сүндермичә яшә учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез. Күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең бер кемне дә, әнкәй. Син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче изге җан әни син генә. Без бәхетле, әнкәй, син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Әйдә, гомер үтсә үтсен, йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көнгә сәламәтлек белән куанычлар гына өстәлсен. Кадерле Фәния Җәфәровна, якыннарыгызның матур теләкләре чынга ашсын, аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улылыйбыз бүген сине без туган сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без
Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, уллыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.